Дәвам итәбез. Яңа Терешка авылында гомер итүче милләттәшебез Исхаков Равил Ибрагимович бүген үзенең 56 яшьлек матур туган көнен каршылый. Шушы күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан хатыны Халимә Хакимовна, кызы Эльмира, кияве Марат, улы Радик, килене Римма, Усть-Кулатка авылыннан кодасы Мөнир, кодагыйсы Роза, Новоспасск бистәсеннән кодасы Рафаэль, кодагыйсы Зифа котлыйлар. Тормыш тәгәрмәше тәгәри, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әткәебез, кадерле кодабызга 56 яшь тулды. Ул гомере буе үзенең туган көне турында пешән өсте вакытында мин туганмын дип әйтә иде. Әйе, бик матур табигать чорында туган ул. Шуңадыр, үзе дә бик күркәм шәхес булган. Гомере буе колхозда хезмәт итеп, ул барча авылдашларының ихтирамын казанган. Яраткан ирем, мин синең язмышымда барлыкка килүең белән бәхетле һәм хисләребезнең үзара булуына ышанам. Бәхетле күзләрең үзең өчен үзләре сөйли. Бел, мин сине мәңге яратачакмын. Тормышыбызның соңгы көннәренә кадәр тугрылык саклыйм һәм һәр чак янәшәңдә булачакмын. Рәхмәт сиңа, җаным. Тормыш йөген икәү тартканга. Сикәлтәле юлларны үткәндә сер бирмәгән өчен ятларга. Рәхмәт сиңа, җаным. Мине аңлап гомер иткәнгә. Ирбаш, хатын муен диеп, тормыш юлын ипләп үткәнгә. Рәхмәт сиңа, җаным. Гомер буе сабыр булганга. Сабыр төбе сары алтын диләр. Шул сүзләрне истә тотканга. Минем тормыш иптәшемнең туган көне бит бүген. Иң беренче тиешле мин әйтергә котлау сүзен. Теләкләрем күп әйтергә. Бул син гел дә ягымлы. Елмай гына күрсәң әгәр минем усал чагымны. Мин булай бит, тик яратып әйткән булам шелтәләп. Күзләр тимәсен дип кенә тиргә мин бердә теләп. Телим сиңа сәламәтлек, ак бәхетләр күп итеп, шатлык сөенечләр килсен, уңышлар торсын көтеп. Озын гомер телим сиңа, көннәрнең кояшлысын, төннәреңдә насыйп булсын күрү айның яктысын. Ә без, мин дә, балалар да яратабыз үзеңне. Туган көнең котлы булсын, дип тәмамлыйм сүземне. Сөекле әтиебез, сиңа туган көнеңдә иң мөһим теләгебез ул Раббымның кызганмыйча саулыгын бүләк итүе. Бәхетләреңне арттырып сиңа бирсен иде. Ә бәхетең ул безнең янәшәдә тату гомер кичерү. Тормышыңда уңышлар гел юлдаш булсын. Без беләбез, күпме генә эшең авыр булса да син зарланмый яшәдең. Бар тырышлыгың да гаиләң өчен. Синнән үрнәк алып балалар да кызыллык китермичә үстеләр. Котлы булсын туган көнең. Ал бездән изге теләк, ярату һәм хөрмәт итү. Шушы ул олы бүләк. Барсы да бар, шөкер кылып яшисе дә яшисе. Балаларым өчен диеп, бик күп алда эш эшлисе. Бәхетле бул, кайгы күрмә, гаиләң яныңда булсын. Бүгенге матур бәйрәмдә күңелеңә шатлык тулсын. Кадерле Равил абый, якыннарыгызның бар теләкләре өчен гашсын, ә музыкаль күчтәнәш сезнең өчен яңгырый. Әткәй, синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп, алчы шын күңелдән, якты хисләремнең бәйләмен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Һәрчак шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең.
бәхет шатлыкларга күмелсен. Fəriştələr qunsun inlərinə, aq nurlarga yaşap qıyınıb. Sin şanış dirək bizgə ətkəy, biz yaşayıb sinə sıyınıb. Qutlu bulsun ətkəy tuğan günün, yollarına güller sibilsin. Ömürlərin qadir hürmətlərgə, bəxət şatlıqlarga kümelsin. Qutlu bulsun ətkəy tuğan günün, yollarına güller sibilsin. Ömürlərin qadir hürmətlərgə, bəxət şatlıqlarga kümelsin. Ömürlərin qadir hürmətlərgə, bəxət şatlıqlarga kümelsin. Bəxət şatlıqlarga kümelsin.